Теләнче тамак мәктәбенең туган якны өйрәнү музеенда Советлар Союзы герое Нурми Шәриповка багышланган даими экспозиция бар. Анда каһарман якташыбызның фоторәсемнәре, документлары, сугыш истәлекләре урын алган. Шәриповлар нәселе вәкилләре музейга еш килә. Менә сугышта катнашкан кешеләрнең хәтер китабыннан менә хәзер абыйның исемен эзләп табабыз. Менә абыйның исеменә язылган Шәрипов Нурми Хәләфуллин дип. Аның туган елы язылган монда. Койсы районыннан икәне язылган, Ворошилов районы. Менә Комсомольский булганлыгы язылган. Менә һәлак булган елы язылган, кайда күмелгән җире язылган. Менә шуларны истә тотсак, үзендә шулай булып тәрбияләнеп үссәң, акыллы малай булырсың. Менә бу туфрак безнең музейның иң кадерле экспонаты. Безгә аны Нурми Хәләфовичның bir туган апасы Хәдичә алып кайтып, Львов шәһәреннән Нурми абыйның кабереннән алып кайтып, музейыбызга тапшырды. Нурми Шәрипов сугышка 1943 елның февралендә китә. Егеткә нибары 18 яшь була. Ярты ел әзерлек узганнан соң ул Украина фронтына эләгә. Гвардия танк бригадасы разведкасында хезмәт итә. Зирәк, кыю егетне командир итеп куялар. Аның отделениесе немец тылына үтеп, мөһим мәгълүматлар җыя. Украинаны азат итү сугышларында якташыбыз Нурми Шәрипов бер артлы 2 батырлык күрсәтә. 44 елның 21 июль төнендә Шәрипов отделениесына хәрби задание бирелә, дошман тылына үтеп тел алырга. Кыю якташыбыз дошман траншеясына бәреп кереп пулеметны кулга төшерә һәм ата башлый. 40-ка якын немец солдатын кыра. Иптәшләренә телне алып китәргә боера, ә үзе дошманны тоткарлап кала. Каты яралана, әмма атуын дәвам итә. Соңгы гранатасын үз аяк астында шартлата. Шушы батырлыгы өчен сержант Нурми Шәриповка һәлак булганнан соң Советлар Союзы герое исеме бирелә. Безнең тынычлыгыбыз өчен гомерләрен аямыйча сугышкан Советлар Союзы герое Нурми Хәләфуллы Шәриповны һәм барча авылдашларыбызны 1 минут тынлык белән искә алыйк. Оныклар бәхетле булсын дип, күгебез көлле ястырсын дип, каһарман бабайлар үлләнәр, оныклар шат тормыш кырсын дип, егет үткән юлда сафларсын да, туплар алды танып батылды, кайдан алган егет мондый көчне, кайдан алган мондый ялкынны, байрак итеп илгә турылыкны, утны, суны кичте бу егет, автоматы түгел, аты түгел, анты белән көчле бу егет. Аның өчен хәзер бер генә юл сугышып үләргә. Атты ярсып соңгы патронгаcha, утланганча корал көпшәсе, соңгы сулыш, соңгы адамгаcha. Кимгә нәрсә әйтергә? Хуш Асия, сөю сагынуымның барсы сиңа Асия. Хуш Россия, бөтен барлыгымны сиңа бирәм, сиңа Россия. Күкрәгенә кысып тиз генә билендәге соңгы гранатасын ыргылды ул, җыйнап акты көчен, аны калды тамак исенә. Җир титрәп, менә шартлау булды. Төтен туфрак бергә кушылып күтәрелде күккә. Ничә мәлгун күз канына үзе тончыгып ауды җиргә. Бөтен тирә-якны ялкын белән тимер кидерде. Үлеме дә совет солдатының дошманнарга үлем китерде. Казаклар һәм теләнче тамак кешеләре каһарман якташлары белән горурланып яшиләр. Нурми Шәрипов турындагы истәлекләр алар өчен иң кадерле яктар.